Җәмәгать, менә минем стилдә нәрсә дип уйлыйсыз? Бу ат картасы. Ни өчен менә хәзерге вакытта без картага игътибар итәргә булдык? Чөнки бер кат сугымнар суелгач инде, иттән әзрәк туебрак киткәч, нәкъ менә картаның безнең өчен тәме ачыла дип әйтәбез. Карта инде ул безнең күрәсең геннарыбызда, чөнки бу җирлектә картаның тәмен фақат без татарлар гына беләбез дип әйтергә була. Чөнки карта инде ул безнең бик борынгыдан яратып ашый торган ризыкларыбызның берсе, ул бигрәк тә инде йылкы картасы булса. Без татар ядкәрләре һәр вакытта да ризыкны исраф итмәү, әрәм итмәү яклы, һәр вакытта да ул турыда сөйләп киләбез. Һәм менә бүген дә без шул фикеребезне куәтләп карта әзерлибез. Карта әзерләүнең бер авырлыгы да юк. Безнең менә монда бер 300 грамм тирәсе генә карта. Ул инде безгә авыз тәме өчен генә, авыз итү өчен генә без аны эшлибез. Бу 300 грамм картаны без кайнап торган кайнар суга салабыз. Бераз тоз салынган, ярты сәгать кайнатканнан соң суын түгеп, юып, яңадан кайнар суга салып 2 сәгать пешерәбез. Дуслар, менә безнең хәзер картабыз шулай 2 сәгать ярым пеште. Без аны уттан алдык. Хәзер менә тәренкәгә төшерәбез дә. Шулай. Һәм табынга без аны гади генә итеп турап чыгарабыз. Менә ул йомшак булып пешкән шулай. Табынга менә шушы рәвешле ул чыгарыла.